Сәлем, җәмәгать! Әйдә онлайн проектында Изи Татар тапшыруын дәвам итәбез. Сезнең белән мин Булат Шәйми һәм икенче чыгарылышка рәхим итегез. Сер итеп кенә әйтәм. Бүгенге видеоны караганнан соң сөйләмегезнең татарлыгы тагын берничә процентка артачак. Әйе, әйе, нәкъ шулай. Бүген без еш кына кулланырга яраткан урыс сүзләренең татарчаларын өйрәнәчәкбез. Киттек! Димәк, беренче сүз дивар. Стена түгел инде, дустым. Әнәкъ менә дивар. Мәсәлән, минем диварымда рәсем эленеп тора. Шулай ук бу сүзнең икенче мәгънәсе бар, аны социаль челтәрләрдә куллана аласыз. Кичә диварыңдагы петицияны күреп, мин дә кушылдым. Яры күрдем әле. Һәм шулай итеп, без киләсе сүзгә күчәбез, ул да булса язма. Әйе, әлегенә әйткәнемчә, мәсәлән, социаль челтәрдәге язма. Шулай ук аудио язма, видео язма булалар. Әмма интернетта кулланыла торган сүзләр турында без киләсе чыгарылышта сөйләшербез. Хәзергә алга таба. Өченче сүз. Тондырма. Мороженый түгел инде, карале. Күбебез бу тәмле иттәшне алырга чиратты. Әкрен генә сөйләргә кирәк икәнен искә төште, дуслар. Сезгә бит аңлаешлырак булуы кирәк. Күбебез бу тәмле иттәшне алырга озак кына чиратта торырга әзер. Әмма аның ничек аталганын белмәсәгез, ничек табарсыз? Казанда һәр адым саен диярлек тондырма дип язылган кибетләр бар. Хәзер инде алар яныннан игътибар итмичә китә алмассыз. Ярый, алга таба. Тиздән күзнең яңгырлы көннәре башланыр, һәм сезгә нәрсә кирәк булачак? Дөрес, кул чатыр. Зонтик түгеллә инде. Әле матур итеп Шәмсия дип атый аласыз аны. Мәсәлән, яңа кул чатырым белән миңа бер тамчы да тия алмас. Ярый, бүтән кеше дә актер булырга димәгән инде. Ярый, тагын бер тәмле әйберне дә искә төшереп китик инде. Ул да булса, кайнатма. Нинди варенье инде тагын. Аны бит кайнаталар. Димәк, ул кайнатма. Әнә Карлсон нәрсә ди? Үзегез тыңлап карагыз. Синдә кайнатма бармы? Бар. Китер. 6-нчы сүз суыткыч. Холодильник ди инде тагын. Ул бит суыта. Димәк, суыткыч. Мәсәлән. Тагын төнне аша бирисең миндә син малаяктыга. Әни, менә әйт әле, ни өчен имә төнне ашарга ярамагач, ул суыткычның уты яна. Think about it. Димәк, киләсе сүз. Туктагыз әле. Мин аны әлемә гына әйттем түгелме соң? Димәк, еш кына без и так, значит, кебек урыс сүзләрен кулланырга яратабыз. Ә менә димәк дисәгез. Сез күпкә татарчарак яңгыраячаксыз. Бу егет белмичә сөйләмидер ул. Димәк, бу сүзне куллана башлыйсы булыр. Чираттагы сүз гомумән. Вообще бу сүзне көндәлек кулланырга була. Тик мин әлем абына әйткән кебек түгел. Гомумән сүзе булганда, вообще, в общем кебек сүзләр кемгә кирәк инде? Мәсәлән, беләсеңме, минем бу шәһәрдә гомумән татарча сөйләшкән кешене очратканым юк. Ә син үзең килеп татарча эндәшеп кара. Алга таба, әлбәттә. Конечно, сүзен кулланырга яратабыз инде, әлбәттә. Тик монысы әйбәтрәк. Дустым, ә син әйдә проектына язылдыңмы әле? Әлбәттә, чөнки алар кызык һәм файдалы контент җитештерә. Һәм ахыргы 10-нчы сүз – әфәрин. Димәк, дуслар, бу гомумән файдалы чыгарылыш булды, минемчә. Барлык сүзләрендә истә калдырган булсагыз, молодцы. Ой, барлык сүзләрендә истә калдырган булсагыз, әфәрин сезгә. Ярый, җәмәгать, әлегә чыгарылыш тамам. Татар телен әйдә онлайн проекты белән камилләштерегез һәм дусларыгызга да киңәш итегез. Сылтама видео астында. Күрешербез. Сау бул инде, сау бул инде.